Матур кышның муллыгы кемне генә сокландырмый да, кемне генә шатландырмый икән. Әлбәттә, сүз шушы муллыкны тулыландырып, гаиләләрне тагын да бер шатлык өстәп туган кешеләр турында бара. Моннан 55 ел элек туган кадерле гаилә дустыбыз турында сүз башлыйсыбыз килә. 17 гыйнвар барыбыз эчендә кадерле булган гаилә дустыбыз. Элекке күршебез Илмира Рәбәрттин кызы Шакировага 55 яшь. Кешенең гаиләсе матур булганда гына бәхетле була. Гаиләнең бәхетле дәвамы ир белән хатынның бер-берсен ярты сүздән аңлап, берсенә берсе иш булып, тырышып яшәүдәдер мөгаен. Бу сүзләр нәкъ тә безнең гаилә дустыбыз Илмирага туры килә дә инде. Тормыш дигән олы дарьяны Илфир белән бергә үтүче Илмирабызны 55 яшь тулу белән чын күңелдән кайнар котлыйбыз. Дустыбызга туган көнендә гел яхшы теләкләр, изгелекләр генә телибез. Илфир белән тигез картлык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер, балаларыңның, оныкларыңның бәхет шатлыкларына гына төрнеп яшәргә язсын сезгә. Һәм дә безнең белән бергә аралашып яшәргә язсын Ходай. Илмира, Илфир, сез бер ул, бер кыз үстердегез. Аларга биргән акыллы киңәшләрегез, дөрес тәрбия бирүегез сезнең тырышлыктыр дип әйтү дөрестер дип уйлыйбыз. Балаларыгыз эш сөйчән булып үстеләр, һәр вакыт ярдәмгә, кул сузарга әзерләр. Шулай итеп, үзегезгә картайган көнегездә һәр вакыт кирәк, терәк булып, балаларыгызның, оныкларыгызның шатлыкларына төрнеп, сөенеп, озын-озак гомер кичерергә язсын сезгә. Без сезне хөрмәт итәбез, бергә алдагы көннәрдә дә аралашып, дус туганнар булып яшәргә язсын безгә. Гомер юлың пар канатлы үтсен, өстәлеңдә сыйлар мул булсын, тормыштагы кылган игелегең үзеңә зур бәхет булып кайтсын. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп итсен Ходай безгә шулай бергә җирдә яшәргә. Иң изге теләкләр белән гаилә дустыгыз Ришат Гөлнара һәм балалар. Хөрмәтле Илмира Рәбәрттин кызы, 55 яшьлек матур тантаналы көнегез мөбарәк булсын. Әлеге җылы эчтәлекле котлау хатында язылган дусларыгызның барлык теләкләре дә тормышка ашсын. Киләчәктә дә шулай дуслык җепләрен ныгытып, сөенечле бәйрәмнәр уртасында ешрак очрашып торырга, бер-берегезгә булган якты мөнәсәбәтләрегез белән күпләргә үрнәк булып, гөрләшеп яшәргә насыйп булсын. Дусларыгыз сайлаган җыр бүләгебез сезнең бәйрәм табынына юл ала. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Шушы җырын сиңа бүләгем, ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем, ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.
кешке бүләк итмимез сиңа. Бүләк итәміз жаным жылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.